Исәнмесез, безнең каналда Адымнар вакыты, студиядә Сәрия Хәбибуллина бүгенге тапшыруда. Утлы фаҗигаләр кеше гомерләрен өзә, кечкенә дә, төшкенә, әмма коткарырлык җайланмаларны сатуда ничек табасы? Янгын турында кисәтү җайланмалары быел республикада 67 кеше, шул исәптән 34 баланың гомерен саклап кала. Эшләп түгел, көнен тикшерүчеләр белән йөреп үтә. Бизнеска кем аяк чала? Һәрберсенә менә шулай итеп пакет документия барга кирәк. Үзләре кыйммәтле фатир бәясе тора, тик аларга ташландык әйбергә карагандай карыйлар. Ни өчен комбайннар урамда кышлый? Әзрәк ремонтка бастык, и шул вакытта өлгерә алмадык, әйбәтләп куярак. Әнием, кояшым, бүген безнең сүз тыңлый торган көнебез. Әни менә үкшәлене кимәдем, кроссовкалар кидем. Салкын кыш башланды. Кыш безнең илдә янгыннарның арта торган чоры. Россиядә көн сайын 1300 тапкыр ут чыга һәм анда 20 кеше үлә. Игътибар, бу көн сайын. Саннарны илнең гаятән тыш хәлләр министры Евгений Зиничев китерде. Тагын бер уйландырырлык мәгълүмат дөньяда янгыннарны анализлау үзәгеннән. Безнең ил пожарда үлүчеләр саны буенча планетада 2нче урынга чыккан. Татарстанда да янгыннарда үлем китем 15%-ка арткан. Хәзер аеруча куркыныч чор. Кеше йорт җылыту җиһазларын тоташтыра. Һәр вакытта да саклану чарасы күрелми. Күп очракта йорттагыларның гомерен менә шушындый гади җайланма саклап калалар иде. Ул 300 сум тора, 2 батарейка белән эшли, һава үзгәрешен сизсә, бик каты сызгыра башлый. Без аны туктатып куйык. Өйдәгеләр уянмаса, күршеләр ишетеп, кеше гомерен саклап калган 2 чирак турында билгеле Татарстанда. Бу әйберне каян алырга һәм үзеңне ничек сакларга? Гөлназ Сайфетдинова бәян итәр. Вот, вон фундамент разобранный, вон, видите? Вот сфотографируйте. 82 яшьлек әби янгынның ничек чыкканын хәтерләми дә. Мунча ягып җибәрә дә, ятып тора. Инде мунча да, йортта юк. Үзе исән калуның сәбәбе өйдә янгын турында кисәтүче җиһаз урнаштырылган була. Я обратил внимание. Әлеге җиһазга игътибар иттем. Ул тавыш чыгарды, ишекне ачып җибәрүгә төтен бәрде. Янып үләрмен дип курыктым. Көч хәл белән капка янына барып җиттем һәм егылдым. Галина әбигә әлеге җиһазны узган ел ялгыз яшәүче өлкән кеше буларак президент программасы буенча куйган булганнар. В Зеландовском муниципальном районе в 2019 году 2019 елда президент программасы нигезендә Яшел-Үзән районында 1000-нән артык янгын турында кисәтүче җиһаз урнаштырылды. 2019 елда Татарстанда 5000-нән артык янгын чыкканында 115 кешенең гомере өзелә. Бу узган ел белән чагыштырганда 15%-ка күбрәк. Санның артуы Аксубай, Әлмәт, Әтнә, Бөгелмә, Алабуга 17 районда күзәтелә. Гомумән быел кеше күпләп үлгән, 15 янгын була, аларда 36 гомер өзелгән. Бу саннар да арта. Мы прекрасно понимаем, что только янгын сөндерү техникасын яңартып, көчләрне арттырып кына янгын күрсәткечләрен киметеп булмасын яхшы аңлыйбыз. Ут чыгу очракларының 90%-ы шәхси йортларга туры килүен исәпкә алып, нәкъ менә профилактикага, кисәтүгә өстенлек бирергә кирәк. Министр бу мәсьәләне президент алдында күтәрде. Янгын турында кисәтү җайланмасының өстенлекләре турында да саннар сөйли. Гади кулланылышта уңайлы, уртача бәясе 250 сум. Хәер, кеше гомерен ниндидер җайланма бәясе белән чагыштыру урынсыз да. Срабатывает при изменении структуры воздушной атмосферы. Әлеге җиһаз һава атмосферасы үзгәрүенә кычкыра башлый. Ул хәтта температурага да карамый. 2016 елдан президент программасы нигезендә мондый җиһазлар мохтаҗ кешеләргә бушлай куела. Беренче чиратта күп балалы гаиләләргә, сугыш һәм тыл ветераннары, инвалидлар, ялгыз яшәүче өлкән кешеләргә. Инде 20 мең йортта 75 мең җиһаз урнаштырылган. Надо, чтобы люди понимали, что это не просто какая-нибудь акция. Это вот жизненная потребность, чтобы сохранить там имущество и, самое главное, жизнь. Любой здоровый человек может ничего не сможет сделать, если вовремя не среагировать. Поэтому я считаю, что об этих возможностях, о том, что вот эту работу надо проводить, я и главам администрации обращаюсь, немножко изменить свое отношение к этой теме. Янгын турында кисәтү җайланмалары быел республикада 67 кеше, шул исәптән 34 баланың гомерен саклап кала. Тавышын ишетеп, янгын торактан вакытында чыга алганнар. Кемдер үзе, кемнедер күршеләре коткара. Балалары өйдә калып, үзе бакчада эшләп йөргән. Әни дә йөгереп кереп 5 баласын янган йорттан алып чыга алган. Янгынны сүндермей, таралуын туктатмый, әмма кисәттә һәркем бу җайланманы үзе сатып алып урнаштыра ала. Дөрес, әлегә барлык кибетләрдән дә табып булмый, махсуслашканнарында гына. Авыл җирендә алар сатуда бөтенләй юк. Менә Биектаудагы авыл кибетләрдә азык-төлек, хуҗалык товарлары арасында янгын турында кисәтү җайланмасын күреп булмады. Не продаются. Без аны бер кайчан саткан да юк. Кеше сораса алып кайткан булыр идек бәлки.
Авылда хуҗалык товарлары сатуда махсуслашкан кибеттә дә юк мондый товар. Кеше сорамаган әйберне алып кайтмыйбыз диләр. Без аны район үзәгендә генә эзләп таптык. Больше мы работаем с организациями. Күбрәк оешмалар белән эшлибез. Алар сатып ала, төзелеш компанияләре, предприятиеләр, балалар бакчалары, мәктәпләр, үз торакларына сатып алучылар әзрәк. Президент катнашындагы киңәшмәдән соң республика буенча район җитәкчелеге халык җыеннарында бу мәсьәләне күтәрә башлады инде. Җирле эшмәкәрләргә уңайлы җайланманы алып кайтырга тәкъдим итәләр, халыкка сатып алып үзләренә урнаштырырга. Со всеми индивидуальными предпринимателями. Эшмәкәрләр белән сөйләшүләр алып барабыз, сату эшен җәелдергә тәкъдим итәбез. Район үзәгендә генә түгел, ерак авыл җирләренә дә барып җитсен ул җиһаз. Сатылсын, күз алдында булсын. Бер айлык Әлмәт районының Түбән Мактама авылында янгын чыга. Үзегенә яшәгән хатын-кыз төнлә төтенне кисәтүче җиһаз тавышына уянып китә. Аш бүлмәсе ишеген ачып җибәрсә, дөрләп янган ут күрә. Шундук тәрәзәдән сикереп исән кала. Әлеге җиһазны ул үз акчасына алган була. Батарейка белән эшли, җайланма батарея утырганны үзе кисәтә. Әмма яңаны урнаштырырга да онытмаска кирәк. Бу очракта битарафлыкның бәясе кыйммәткә төшәргә мөмкин. Гөлнас Фидинова, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Без әле саклык темасын дәвам итәбез. Республика җитәкчелеге 2 атнайлык җәйге техниканы кышка әзерлеккә куюны көчәйтергә буйырган иде. Чөнки шактый районда Әгерҗе, Әлмәт, Югарыслан, Лаеш һәм Менделеевскида әзерлек түбән булып чыккан. Чагыштырып карасам, бер комбайн, бер фатир бәясе тора. Ел саен техника алу өчен республика 6-7 миллиард сум акча тота. Кирәксез әйбер кебек чыгарып ташлауның дөрес түгеллеген тагын бер кат искәртте президент. Ни өчен кайбер хуҗалыклар трактор комбайннарны саклауга җитди карамый? Рания Абдрахманова бүгенгә хәл белән танышты. Слушай, здесь телевидение, здесь у нас приехали. Бу былтыр Яшелүзән районында төшерелгән кадрлар. Авангард хуҗалыгы. Машина паркы эчендәге техниканың кышкы саклауга әзерлеге ни дәрәҗәдә икәнлеге күренә. Шуңа төшерү төркемен парк эченә кертергә ашыкмадылар. Быел үзгәреш бармы? Без шул ук хуҗалыкка юл тоттык. Гамәлдәге дәүләт стандартлары буенча авыл хуҗалыгы техникасын ябык биналарда, гаражларда, ангарларда, сарайларда сакларга тиешләр. Ачык һавада саклау мөмкинлеге дә бар, әмма тиешле шартларда гына. Әлеге хуҗалыкның техникасы ничек сакланганы без быел да карый алмадык, чөнки безне кабат кертмәделәр. Хәтта паркның капкасын ябып ук куйдылар. Шулай да техниканың көпчәкләре әйтик бу ялмаган икәне күренә. Парк янәшәсендә дә менә мондый техника тора иде. Ничек кенә булмасын, авыл хуҗалыгы министрлыгының Кара исемлегендә Яшелүзән районы юк. Комбайннар нигездә елына 2-3 ай гына эшли. Урып җыю бетүгә хуҗалыклар киләсе елгы кыр эшләренә әзерләнә башлый. Техниканы сыйфатлы итеп саклау мөһим шартларның берсе. Важнейшая роль занимает обеспечение качественного хранения техники. Техниканың эш куәте аны ничек саклауга турыдан-туры бәйле. Тиешле дәрәҗәдә сакламаганда түйін детальләре ресурсы 20%-ка кадәр кимей. Ел саен коррозиядан килгән зыян комбайнның үз бәясеннән 25%-ын тәшкил итәргә мөмкин. Бүген Татарстан машина трактор паркының 60%-ы искергән. Шуңа кулланылыштагы техника ел саен кими. Нибары 5% техниканы гына яңарту мөмкинлеге бар. Калганнарын төзекләндерү өчен елына 3 миллиард сум акча китә. Запас частьләр бәясе арта тора. Шушы шартларда комбайнны күз карасы кебек сакларга туры килә. Әйтик, Актаныш, Арча, Әтнә, Балтач, Буа районнарында бу эш әйбәт оештырылган. Һәм менә Әгерҗе, Әлмәт, Югарыслан, Лаеш, Менделеевск районнары исемлекнең ахырында. Мы огромные средства тратим на приобретение техники, оборудования. Это огромное вливание. И мы, что на щи старт мы шығарып ташлаған кебек тотарға, это же надо консервировать, надо режущие, там, резинтехнические эти изделия. Я просил бы обратить внимание, коллеги. Президент тарафыннан бурыч куелуга шелтә белдерелгән барлык хуҗалыклар хаталарын төзәтергә алына. Бүгенге көндә алар бөтенсе тора җиргә тимешә тәгәрмәчләре. Лаеш районының Атабай авылы паркында әйтик комбайннар хәзер рәт-рәт булып төзелгән. Өлгермәдек, уборкалар беткәч, без әзрәк ремонтка бастык. И шул вакытта өлгерә алмадык. Әйбәтләп куйра, һәрге көндә бөтен стра әзерләнгән, ителгән, 2нче елга без әзер. Авыл хуҗалыгы техникасының бер өлеше менә шулай рәт-рәт булып төзелеп, төзекләндерелеп, буялып, кышкы саклауга әзер булып торса, 2нче өлеше ел дәвамында эшли. Әйтик, менә мондый Беларусь тракторлары агрофирма эшчәнлегендәге кирәк-яраклар өчен һәр вакыт гамәлдә. Бу зерноуборочный комбайн бүгенге көндә двигатель ремонтта. Әлмәт районында шелтә алучылар рәтендә хәзергә 15 техникалары бар, 90% гына кышкы саклауга әзер. Әйтик, сәбәпләрнең берсе көз яңгырлы булганга урып җыю соңрак бетү. Эшләр җитми инде, колхозда эшләргә бик көтләүчеләр юк хәзер.
Кешеләрне алып киләбез Оренбург ягыннан, Башкириядан, Удмуртиядан, Ульяновск якларыннан. Безнең авыл бит шәһәрдән якын. Бүтән кеше шәһәрдә эшлисе килә инде. Менә Алексеевск районы авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә тел-теш тидерерлек түгел. Министрлык комиссиясе тикшерү вакытында барысы да таләп буенча башкарылган. Техника же не один год только используем. Алексеевск районында барлык хуҗалыкларда да техниканы кышкы саклауга әзерләп куйдылар. Хәзергә тырмаларны төзекләндерү эшенә керештек. Анда 2000 җайланма бар, 200 трактор, 150 культиватор һәм чәчкечкә ремонт ясалды. Техниканың кышкы куелышына дәүләт стандарты бар. Әйтик, ул чистартылган, юылган булырга тиеш. Прецизион өлешләре майланган, чылбыр ремнәре солдырылырга тиеш. Алар аерым саклана. Көпчәкләре агартылган һәм җирдән 8-10 см биеклектә булу мәслихәт. Булар бөтенесе дә эшләнә ни өчен? Чөнки без менә ел саен сарыф итәбез 3 миллиардтан артыграк акча ремонт сезонында сельхозтехниканы әзерлек сызыгына куяр өчен. Безнең төп таләпләр менә үзебезнең эшне оештырганда менә шушы чыгымнарны киметергә. Тиешле дәрәҗәдә саклау моның төп шарты. Бүген Татарстанда 14 меңнән артык трактор, 5 меңгә якын комбайн, 6 меңләп культиватор һәм чәчкеч, 700ләп чәчү комплексы бар. Кышын 80% диярлек ачык һавада саклана. Аларны әзерләп куюда кеше җитмәү проблема. Без шуңа күрә хәзер дәүләт программалары ясаганда да күбрәк энергонасыщенный техникага басым ясыйбыз. Бу әлбәттә кадр вопросларын азмы-күпме решать итәргә мөмкинчелек бирә. Чөнки классик технология белән эшләгәндә, например, 10 кеше кирәк булса, условно әйтим инде, бу яңа технологияларга күчкәндә 1-2 кеше кирәк булганмыш. Әлеге мәсьәлә ел әйләнәсе көн кадагында диләр. Декабрь башына кадәр барлык хуҗалыкларның кышка әзерлеген кабат карап чыгу планлаштырыла. Техниканы дөрес сакларга кирәк икәнлеген махсус курсларда аңлаталар. Инженер кадрларының белеме яңартылып тора, чөнки яңа техника яңа гыйлемдә таләп итә. Рания Абдрахманова, Филүзә Хәмидуллина, Рамил Гарипов, Марат Зайдуллин, Данил Филатов, Ирек Хабибуллин, Яңа гасыр каналы. Однадан башка җитди вакыйгалар турында кыскача МММ+та. Рөстәм Миңнеханов ил оборонасын ныгытуга керткән зур өлеше өчен министрлык медаленә ия булды. Сергей Шойгу аны президентка ил күләм идарә итү үзәгендә тапшырды. Махсус утырыш вакытында дәүләт заказын үти торган предприятиеләр урнашкан җирлек җитәкчеләрен билгеләп үттеләр. Татарстан оборона оешмалары күп булган төбәк. Президент Республики Татарстан. Татарстан дәүләт киңәшчесе Тимур Шәймиев бу атнада безнең объективларга эләкмәде. Фәрит Мөхәммәтшин Россия Хисап палатасы аудиторы Дмитрий Зайцев белән очрашты. Парламент башлыгы республикада милли проектларны гамәлгә ашыру турында сөйләде. Алдагы 3 елда алар өчен 54,3 миллиард сум юнәлдереләчәк, салым өлеше федераль казнадан. Алексей Песошин Россия мәгариф министры белән Татарстанда беренче алгарышлы һөнәри әзерлек үзәген ачты. Ул Казан педагогика коллегияты нигезендә оештырылган. Яңалыкны мәгариф ил күләм проекты кысаларында булдырдылар. Хәзер ихтыяҗ зур булган, иң кирәкле яңа һәм перспективалы һөнәрләр һәм компетенциялар буенча шунда белем бирү оештырыла. Бу атнада Казанда эшмәкәрлек мәсьәләләре хакында җитди сөйләштеләр. Һәм бу юкка түгел. Соңгы елларда бизнесны үстерү өчен яңа мөмкинлекләр, лизинг, субсидияләр бирелә, ләкин эшмәкәрләрнең тормышы җиңеләйми. Татарстан стат мәгълүматы буенча быелның ярты елында бездә 5,5 яңа оешма теркәлгән, 7,000 ябылган. Күп очракта эшлекле даирә вәкилләре тикшерүче органнар тарафыннан зыян күрүе турында сөйли. Прокуратура тикшерүчеләрнең закон бозуның 29 очрагы турында хәбәр итте. Менә шушы проблемаларны хәл итүдә яңа алым булдырылды. Бизнес-навигатор порталы эшмәкәрләр тикшерү органнары җибәргән кимчелекләрне күрсәтеп, шунда ук прокуратурага җибәрә ала. Погоны меня пугают всегда. Тикшерүчеләр образы Алсу Мырдыхановада дурфа тупас рәвештә истә калган 5 еллык ул фитнес үзәге оештыра, монда 1800 кеше шөгыльләнә. 3 ел бернинди тикшерүчеләр дә борчымаган. Хәзер проверки, которые вот сейчас проходят. Хәзер мине прокурор, янгын сүндерүчеләр һәм салым хезмәте тикшерә. Төрле кимчелекләр ачыклана. Бу бер яктан дөрес, икенче яктан бизнесны алып бару авырлаша. Әхлакый яктан нерв күзәнәкләре какшый. Бөтен көчемне бизнеска түгел, тикшерүчеләр белән эшләүгә үткәрәм. Нәтиҗәдә фитнес үзәк ябылу куркыныч алдында. Договор составлен неверно. Тикшерү вакытында аренда буенча килешү дөрес төзелмәгәне билгеле булды. Хәзер волейбол үзәге килешүне өзмәкче була. Димәк, бу тикшерүдән соң мин бизнесымны ябарга мәҗбүр булуым бар. Россияны тикшерүчеләр иле дип юкка гына атап йөртмиләр. Бүген эшмәкәрләрне 45 орган тикшерә. Бу Роспотребнадзор, янгын куркынычсызлыгы, Санпин, салым инспекциясе һәм башкалар. План буенча да киләләр, халыкта мөрәҗәгать булса, планнан тышта. Ишектән тикшерә. Ничек коврик жата? Бу коврика жуышмы, дигәнме? Барманда сам пропускник юкмы?
Benim kiyimlerini tükşürer. Havanı tükşürerler, sonu tükşürerler. Bütünüsün. Mine bütünüsün. Прививкаларını kaçağını yasadım прививкасын. Yasamadım mı прививкасын. Ağrıyım mı? Bütünüsün. Фәрит Хайретдинов 9 ел инглиз үрдәкләре үрчетү белән шөгыльләнә. Инкубаторда 28 көннән соң йомыркалардан чебешләр туа һәм менә бак-бак килеп үрдәкләр йөгереп йөри. Однажды мне, например, Министерство экологии в день проверяли меня 8 раз. Ләкин эшмәкәр тикшерүчеләргә зарламый, тикшерү булмаса киресенчә сыйфат кимиди ул. Нас проверяют все организации, какие есть. Безне барлык оешмаларда тикшерә. Бу бик яхшы дип саныйм. Ешракта йөрсеннәр иде әле. Әйтик, Россельхознадзор. Анда яхшы белгечләр эшли һәм миңа эшләргә ярдәм итәләр. Бу бит продукцияның сыйфатында да чагылыш таба. Адәм баласында инде эшмәкәрдә шундый менә авыр уйлар туай бик. Нәрсәгә мин кичәнәм, нәрсәгә мин эшлим дигән шикелле. Һәр берсенә менә шулай торып пакет документия барырга кирәк. Кипа дибез инде аны. И менә бу бик морально-психологически да неприятно действует. И значит, ниде. Документлар тәртиптә. Эшмәкәрләрнең тикшерүчеләргә дәгъвалары нигезсез түгел. Быел 106 эшмәкәр прокуратурага мөрәҗәгать иткән. Шуларның 29-ында тикшерү органнары тарафыннан закон бозуы ачыкланган. Основной характер обращений. Күпчелек мөрәҗәгатләр хокук сакчылары эшенә кагыла. Шулай ук җир участоклары һәм төзелешкә рөхсәт бирү буенча җирле түрәләргә карата шикаятьләр бар. Салым хезмәте органнарына карата да мөрәҗәгатләр күп. Быелга бөтенләй безнең 87 проверка. Мин хәтерлим 2006, 2007, 2008 елларда где-то 600 700 иде. Бик күпкә кимеде. Тикшерүләр кимеде, бизнесны кысуга җирлек юк. Россельхознадзор тикшерүчеләре эшмәкәрләрнең дәгъвалары күп очракта нигезсез ди. Алар үзләренең уйлары буенча ул нигезлиләр, но алар нигезле түгел. Прокуратура безгә менә килә, еш килә, соңгы вакытта менә күптән түгел генә булдылар. Менә 4 предприятие эшмәкәрне без блокировка ясаган идек. Безнең дөреслек безнең якта булды. Карьерларны тикшерәбез, кулланылмаган җирләрне тикшерәбез. Без анда инде чыгабыз хуҗасыз. Җир хуҗалары безнең белән чыкмый инде. Закон яктан бу дөрес. Яннары инде алар безгә жалобалар язалар. Аларсыз чыкканга инде. Отписываем инде һәм прокуратуралар инде тикшерми бу мәсьәлә буенча. Монда, конечно, ике яклы хәрәкәт. Бер яклап бозучылар да бар законнарны. Бит связан тикшерүләр белән генә түгел. Бизнес кими бару бәйләнгән менә бу общая экономическая упадок белән. Тикшерүчеләр белән эшмәкәрләр арасындагы киеренкелекне киметтерү өчен яңа алым кертелә. Ул бизнес-навигатор дип атала. Анда тикшерү органнарының бизнесны тикшерү нәтиҗәләрен белеп булачак. Килешмәгән эшмәкәр шунда ук бер төймәгә басып прокуратурага мөрәҗәгать итә ала. Шуннан соң тикшерүчеләрнең үзләрен тикшерәчәкләр. Контрольно-надзорные органы, работающие в республике. Без бер качан да тикшерү органнарын начар итеп күрсәтмибез, чөнки күпчелек хезмәткәрләр үз эшләрен яхшы тапшыра. Безнең иминлек турында кайгырта. Бу сервис бизнесны контрольдә тотучыларны балансларга ярдәм итәчәк. Татарстанның тәҗрибәсе инде бар. 2 ел элек Татарстанда проверенный бизнес проекты эшли башлады. Монда эшмәкәрләр мөрәҗәгать һәм дәгъваларын калдыра ала. Татарстаныбызда 160 мең тирәсе эшмәкәрләр, кече һәм орта бизнес эшмәкәрләрен. Шуларның хәзер 2 ел дәврендә 4 мең тирәсе эшмәкәрләр безгә мөрәҗәгать иттеләр. Безнең проект эчендә төрле экспертлар бар. Роспотребнадзор экспертлары, Россельхознадзор, экология, пожарный надзор, налоговый надзор экспертлары бар. Татарстан президенты тикшерелгән бизнес платформасын федераль дәрәҗәдәге бизнес-навигатор порталында да кулланырга тәкъдим итте. Контрольный надзорный орган должен чувствовать свою ответственность за те полномочия и те действия, которые он предпринимает. Вот данная платформа позволяет, я уверен, что в разы сократятся вот эти конфликтные ситуации между бизнесом и предпринимателем. Түрәләр тыйнаграк, тикшерүчеләр йомшаграк, эшмәкәрләр нәтиҗәлерәк эшли алырмы? Платформа моңа ни дәрәҗәдә ярдәм итәр? Нәтиҗәне вакыт күрсәтер. Айза Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Илшат Мөхәммәтов. Яңа гасыр каналы. Атнаның безнең репортажга эләкмәгән гаҗәп хәлләрен Данил Сафаров җиткерә. Кодак вакыты.
Исәнмесез. Узган кадакта шушы видеоны күрсәткән идек. Алтайда бер ханым Медведев каршына тезләнеп, җылы су сорады. Премьер апага ярдәм иткән, үзе бу хәлне булай аңлатты. Я нажал на какую-то кнопку, и все заиграло, заработало, и деньги нашлись, диде Медведев. Я не волшебник, я только учусь дигән кебегрәк яңгырады бу. Илдәге бөтен проблемага да, минем дә, президентның да кулы җитми, урында шөгыльләнегез, диде Медведев. Нехорошо. Кай вакыт җитәкчене эшләтер өчен, аның җитәкчесенә шакырга кирәк шул. Алай да булмаса, җитәкчесенең җитәкчесенә. Менә бер мисал. Бу атнаны Ставрополь өлкәсендә бер түрә халык белән очрашуы вакытында менә шушындыйрак мөгамәләдә булды. Если вас еще не выгнали отсюда, вы вас приняли, сидите и молчите, пожалуйста. Куып чыгарам диме? Икенче көнне планеркадан үзен куып чыгардылар. Сез миндә бүтән эшләмәячәксез, диде губернатор. Рәхмәт, диде тегесе. Һәм чыгып китте. Рус әйтмешли, вот и поговорили. Можете выходить с планерки. Вы не будете работать у меня в правительстве. Спасибо. Счастливо. Людмила Зотова исемле диетологның кечкенә генә бер сүзен зурлап язмаган матбугат калмады бу атнаны. Татар милли ризыгы шәкшәкне ул кеше сәламәтлеге өчен иң зыянлы ризыкларның берсе дип атады. Шәкшәкне генә түгел, майда, фритюрда кызган бөтен ризыкларны да әйтте ул. Әмма яңалыкларга бары тик шәкшәк кенә чыкты. Әйтерсең, диетолог татар милләтенә каршы һөҗүм башлаган, шәкшәк белән коралланып. Моннан соң татарлар чит төбәкләргә кунакка чыкканда нәрсә кыстырып барыр инде. Ничек инде иң зыянлы ризыкны күчтәнә җитеп бирәсең? Бу татлы ризык Эмиратка да барып җиткән иде, космоска да очырттылар. Хәзер бәйрәмнәрдә бушлай шәкшәк өчен сугышуларда күрмәбез мөгаен. Гомумән, диетолог апаның бу чыгышыннан соң татар тормышы элеккечә булмас инде. Анищенконың «Губадия – это не мужская еда» дигән фәнни ачышыннан әле айнып кына килә идек лабаса. Мәрхүм Черномырдин әйтмешли, никогда такого не было. И вот опять. Губадия – это не мужская еда. Ну как это? Обижаете. Казаннан Мәскәүгә машина белән барсагыз, Чувашияны узасыз, аннары Түбән Новгород өлкәсен һәм сак булыгыз. Владимир өлкәсе каршы ала сезне. Ә мондагы юллар киндер-сюрприз. Умом Россию не понять, когда вот такие вещи, вот видишь, едешь себе, хопа, и столб стоит посреди дороги. Это тоже еще не все. Хоп, и в полполосы опять столб стоит. Берәүгә берәү ышый, баганага терәү ышый. Әмма бу ул очрак түгел. Баганаларның булай юл уртасында тырпаеп торулары берәүгә дә ошамады. Бу видео интернетта күңелсез мәзәккә әйләнгәч, аңа өлкә губернаторы да игътибар иткән. Юлның бу өлеше өчен җаваплыларны ул нишләтте? Дөрес, эшләреннән алды. Менә бит рәхмәт төшкере. Мәсьәләне шишәр өчен Медведевка да тезләнәсе булмады хәтта. Иртәгә Россиядә әниләр көне. Безнең илдә ул 98нче елдан үткәрелә. Хәзер ноябрьнең соңгы якшәмбесендә иң кадерле кешебезгә ул рәхмәтебезне җиткерү мөмкинлеге бар. Барыбыз да яраткан, биргәнсең син миңа, ал нурын таңнарның җырын шигъри юллар аша бүген Камал Тинчурин һәм Кариев театр артистлары Фәнис Җиһанша, Нурахмәт Сафин, Артем Пискунов, Эмиль Талипов, Ирек Хафизовлар укый. Әниләребезгә бүләккә. Биргәнсең син миңа, ал нурын таңнарның, җиһансың син миңа, бар гөлен даланың, биргәнсең канатлар талпыныр чагымда, балалык рәхмәтем җырымда чагыла. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, куеның гүл бакча, назлы җил сулышың. Инде буй җитсәм дә, мин сиңа сабыймын. Күңелең назларын күзеңнән таныймын. Әнием. Буларга бәрабәр ни генә бирәйем. Бердән бер бүләгем тугры йөрәгем. Итә күр канәгать, риза бул шушыңа, үзеңә аталган җырымны кушып ал. Бурычлы сиңа мин, әнкәем алтыным. Сиңа дип эзләдем дөньяның алтынын. Ай белән кояшны бирәм дип уйладым. Үрелеп алырга җитмәде буйларым.
Қадірләп үстірген мен сенің жемішің, қойынан гүлбақша, назлы жел сулышың. Енді бой жетсәмді, мен сеңа сабыймын, көңілің назларын көзіңнен танимын. Һәр бер әни баласының шук булса да тыңлаучан, тыңгысыз булса да тәртипле булуын теләй. Башыңа кидеңме? Ашадыңмы? Кайтып җиттеңме әле? Алардагы кебек кайгыртучанлык бүтән беркемдә дә юктыр ул. Безнең канал алып баручылары әниләрнең бүтән теләкләрен шушы бер көндә тормышка ашырга булды. Әни мин молодец хэштегы белән сез дә үзегезне яздырып, әниләрегезгә сәлам юллый аласыз. Ә без башладык. Әни, җылы киендем, яме? Мамуль, я поел. Супчик у тебя огонь, бик тамне. Әней, әней! Әни ярар инде. Ой, мама, ты сама-то поела? Әни, әнкәй. Әнием, жоным, Күз нурым. Әни, ишек алдында карны керәдем, су ташыдым, мин малайлар белән хоккей уйнарга барам. Әни, син шалтыратканда трубканы алдым. Менә ни, сиңа ошаганча шушы матур галстукны киеп куйдым. Әни. Нума, әни, хәлләр ни хәлдә? Әни, шалбарды таба алмыйм. Акчам бар, менә. Юк икән. Әнием биреп тора әле. Мам. Әни дим. Әни, менә үкшәлене кимәдем, кроссовкалар кидем. Әни, ишекне бикләргә онытмадым, яме? Әни, чәй әзер. Әйдә бергәләп чәй эчәбез. Әни, юлда йөргән вакытта бер кайчанда тизлекне арттырмыйм. Ну, әнием. Әни, носки кая ул? Муличка. Әни, мин дә бүген син яраткан кызыл пиджакны кидем. Әниләрегезгә хат юллагыз, хәлмәбәттә аларны шалтыратып котларга, кайтып кучакларга онытмагыз. Бәйрәм белән сезне. Бу узып баручы атнаның төп вакыйгалары иде. Киләсе шимбәдә очрашырбыз. Сау булыгыз.